Дуслар, кабат сезнең белән Татар чарт киңлекләрендә очраштык. Илдә бөтен дөньяда үзизоляция режимы дәвам итә. Җырчылар, сәхнә артистлары да концерт күлмәкләрен ераккарак алып куеп, өйләрендә изоляцияләнгән. Узган чыгарылышта без җырчылардан көнкүрешләре турында сөйләтеп, кыскача видеолар яздыртып сезгә тәкъдим иттек. Бу юлы да Татар чарт җырчыларның үзизоляциядәге тормышы турында булачак. Ә аларның ниләр белән мәшгуль булулары турында үзләреннән сөйләтербез. Һәм әлбәттә, клипларын да карамый калмабыз. Сезнең белән мин Гүзәл Зиятдинова булырмын. Башлыйкмы? Үзизоляция режимы вакытында артистлар Инстаграм челтәрендә активлашып китте. Үз фикерләре белән бүлешәләр, тәмле итеп ашарга пешергәнне видеога төшереп куялар, яңа образлар уйлап табалар. Мисал өчен, Шәрәпҗан маҗараларын карамый калган кеше юктыр ул дип уйлыйм. Әйе, Рамил Шараповның Шәрәпҗан образына кереп, төрле кызыклы видеоларын күпләр хәтта көтеп алабыз дип яза комментарийләрдә. Ә бүген ул безгә аерым бер видео төшереп җибәрде. Яле! Мин Рамил Шарапов, менә самоизоляциядә кызыклы видеолар төшерергә тырышам инде. Инстаграмнан карап барасыздыр инде, безнең Шарапҗан дигән образ бар. Менә хәзер мин образга керәчәк. Ага, о, уже. Рамиль Шараповтан мин Шарапҗан, дуслар. Вот так, так что мине генә түгел, Татар чарт хит парадын карагыз, пожалуйста, анда безне дә күрсәтәләр. Карамый калмагыз. И не волновайтесь, самое главное, карантин скоро бетәчәк ул. Так что безнең белән булсагыз, барысы да чики-пуки булачак. Вот. Кемнәр инде миңа начар яза, оставьте на меня покой. Все, бетте китте. Татар чартта күрешкәнгә кадәр. Я готов. Киттек кызыклы юморлар төшерергә. До свидос и покадос. Ә менә хәзер Рамилнең Эх, бу сөюләрем дигән җырына төшерелгән клибын да карап үтик. Әллә күрмисеңме, әллә белмисеңме, әллә мине юри сынавың. Күзләремә карап, елмаеплар кабат, бәхетлеме син дип сорадың. Эх, бу сөюләрем, янып йөрүләрем, хәлләремне үзең бәялә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Насыйплар үземә, син генә бер генә, өлешемә тигән көмешем. Тик сиңа багышлыйм гомерем агышын, йөрәгемнең һәрбер тибешен. Эх, бу сөюләрем, янып йөрүләрем, хәлләремне үзең бәялә. Эзләп яр Эстрадабызның яшь пары Азат һәм Гөлсирин Абитовлар үзизоляция вакытында өйләрендә тик кенә утырмый. Берсе ашарга пешерә, икенчесе өй җыештыра, әле бер-берсен яхшылабрак эшлә дип куәтләп тә торалар. Кайсысы нишли дип уйлыйсыз? Менә хәзер үзегезгә күрсәтәбез. Пылесослыйм. Әйбәтләнрәк матурым. Ай, молодец та бит инде. Әйбәтрәк. Жо. Бетте, бетте, бетте. Абитовлар, сез молодцы. Тормыш мәшәкатьләрен дә икәү үти алар. Сәхнәдә дә алар икәү. Ә үзләре нинди олы бәхет, икәү җитәкләшеп, гомер буе бергә атлавы ди. Карыйбыз. Әремдә һаман син дип хыялланып йөргәнем. Түгел берәүне дә, бары сине генә, ярый әле күргән күзләрем. Әй, йөрәкләр, әй, йөрәкләр яна, узата бара, безнең вәгъдәләрнең аклары. Нинди юлы, нинди юлы бәхет, икәү җитәкләшеп, гомер юлы буйлап атлавы. Самоизоляцияне авылда үткәрүчеләргә күңелсезләнеп утырырга бер дә мөмкинлек тә, вакыты да юк. Өйдәге эшләргә бакча эшләре дә кушылды менә. Җырчы Зәринә Хасаншинаны да без теплицада чәчәк орлыгы чәчкән вакытында тоттык. Аннан су сибергә, мунча ягырга тотынды ул, артыннан төшерергә чак өлгердек. Хәерле көннәр, дуслар! Самоизоляциянең инде хәзер ничәнчедер көне. Без өйләрне юып бетердек, мунчаларны юып бетердек. Менә хәзер бакчага керештек. Монда теплица берәм әкрен генә борычларны утырттык, кыярларны утырттык, кәбестәне. Һәм мин бүген тагын әле чәчәк утыртырга җыендым. Бүген монда чәчәк утыртабыз да һәм инде үз вакыты белән ул тишелеп чыккач, аны бакчага күчереп утыртачакбыз. Шуның өчен киттек бүген бәрхет чәчәкләрен утыртачакбыз. Менә шулай иттереп җиңел генә утыртып, утыртып дип инде чәчеп чыгасың да, чыкканына өметләнеп торасың. Мунчага килегез. Бүген бездә мунча көне. Җиңел пар белән. Менә ниһаять чыгып киләм. Үзем яккан мунча үземнеке инде. Беткәнче чабындым. Хәзер Зөләйха күзләрен ачырга тора. Мин киттем тизрәк телевизор алдына. Сау булыгыз. Ә менә хәзер үзен җырлатып та алыйк. Көннәр артык көннәр үткән саен, сагынуым тирәнәя бара. Өлкәнәя бара яратуым, җанга якын бер сине генә һаман. Тынга кабар хатирәләр булып, синдән минем сөю хакым калган. Сагынуым арта гына бара, сулыган мизгел ярым күреп. Үз сыныңны таныйм синең күздә. Дуслар, чираттагы видеоны безгә Башкортстандагы яшь моңлы тавышлы җырчыбыз җибәрде. Өйдәге эшләрне дә башкарабыз, иҗатны да онытмыйбыз, ди ул. Ә тагын тамашачылар сезне сагынып кабат күрүшеләрне көтеп кала ул. Ә сүзебез Айдар Рәкыйпов турында. Аның сезгә әйтер сүзе бар. Тыңлыйк әле үзен. Районы Югары Яркәй авылыннан сезгә ялкынлы кайнар сәламнәр юллыйм. Үзегез беләсез, авыл җирендә эш беркайчан да бетми, эшләгән кешегә һәрвакытта да эш табыла. Тышта җылы, яз, кояшлы көннәрдә без инде гаиләбез белән бергәләшеп, ихатада, бакчада эшлибез. Әлбәттә, иҗатны баету, яңа җырлар булдыру өстендә дә эшлибез. Алла бирса, булачак концертларыбызга әзерләнәбез. Илебезгә килгән бу сынауны һичшиксез бергәләп җиңәрбез дип ышанам. Җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, һәммәгезгә дә сау-сәламәт булуыгызны теләп калам. Киләчәктә зәңгәр экраннар, радио дулкыннар аша гына түгел, ә инде әлбәттә концертларда күрешеп, җырлашып утырырга һәммәбезгә дә Ходай насыйп итсен. Сезне хөрмәт итеп, яратып, мин Айдар Ракипов. Айдарның җырындагыча, хәзер без барыбыз да язмыш кушканын үтибез. Тик моңаерга һич кенә дә сәбәп түгел бу. Айдарның моңлы тавышын, җырларын сез дә сагынгансыздыр, дуслар. Сезгә аның Кызыл миләш җырын тәкъдим итәбез. Кошлар назлап кына орыла, кошлар кебек мин дә сусадым бит, назланырга синең җылыңда. Кызыл миләш ачы була диләр, яшерен сөю татлы буладыр. Кошларыма яшәү биргән сыман, өмет дәрмән эстәп торадыр. Кызыл миләшләрнең кызыллыгы кызыктырган ахры кошларын. Ятлар кочагында гомер кичә, Үтибездер язмыш кушканын. Миләш кызыллыгы вакытлыча, Миләш кызыллыгы бер мизгел. Миләш белән кошның сөюедәй, Нигә соң мин сиңа тиң түгел? Кызыл миләш гүя утта яна, Ирененә кошның кагылгач, Яшәүнең яме сүнеп бара. Карантинның беренче көненнән үк көн саен безне, аңа язылучыларны төрле кызыклы видеолар белән сөендереп торучы тагын бер артистыбыз Лилия Хәйруллина. Үзизоляциянең ничәнче көне баруын мин үзем, мәсәлән, аның Инстаграмындагы язмаларыннан карап белеп барам. Һәм беләсезме, һәр видеосында да Лилия әнисе, Татарстанның ат казанган җырчысы Гөлдания апа Хәйруллина белән юк кына эштән дә тәм табып, рәхәтләнеп биеп, җырлап яшәүләрен күрсәтә. Ә иң мөһиме, юмор хисен югалтмагыз, ди алар. Менә безгә дә Гөлдания апа белән бергә эксклюзив видео төшереп җибәрде алар. Самоизоляция, самоизоляция. Когда запираешь, когда заключаешь в квартире ты сам себя. Ага, вся работенка, ага, на удаленке, ага, не стой чихнувшим, ага. Ә хәзер, дуслар, Гөлдания апа белән Лилиянең бергә төшкән клипларын карарга чакырабыз. Көзгегә карап куям да, сине күргәндәй булам. Мин бит синең алмагачтан ерак төшмәгән алмам. Әнием, әнием, әнкәй күз нурым, сиңа тик, сиңа тик багышлыйм җырым. Һәр чакта назларың белән җылытып, яшә син, кадерлем, кояштай балкып. Сандугач талларга кунып, балаларына сайрый. Син булганда яннарымда, минем күңел дә җырлый. Әнием, әнием, әнкәй күз нурым, сиңа тик, сиңа. Чираттагы җырчыбыз шулай ук Инстаграмнан актив кулланучы буларак билгеле. Сәхнәдә дә үз стилен булдырды ул. Ә җырлаудан кала тагын башка артистлар катнашында тапшырулар да төшерә. Аның халык ашларын пешереп күрсәтүен төшергән видеоларыннан күпләр үзләренә дәрес тә алгандыр. Таныдыгызмы? Әле күптән түгел генә үзе яшәгән йорт балконында концерт та куйды ул. Әйе, Рамил Айметдинов турында сүзебез. Үзен тыңлыйк әле. Сәлам, дуслар, сәлам барыгызга да. Сезнең белән Рамил Айметдинов. Мин хәзер өйдә утырам. Бөтен кешеләр кебек үзизоляциядә. Буш вакытым бик күп, шуңа күрә мин бөтен фатирымны юып чыгардым, спорт белән шөгыльләнәм, тагын нәрсә, иҗат итәм, әлбәттә, иҗат итәм, иҗат итәм һәм әлбәттә пешерәм, пешерәм, дуслар. Бүген бездә мантыйлар. Бүген мин яңа рецепт буенча бисмиллахи-рахмани-рахим әйтәбез һәм шулай итеп 25 минут пешерәбез. Ә бу минем тылсымлы почмагым. Коллекция һәрвакыт тулыландырыла. Һәм мин аның белән бик горурланам, һәрвакыт аның белән кулланам. Менә шулай итеп, дуслар, вакыт үткәрәбез. Ашап, пешереп, пешереп, ашап. Бер-берегезне саклагыз. Ә моның өчен өйдә утырырга кирәк. Иң мөһиме. Инде бу хәл озакка бармас, иншалла. Бер-берегезне саклагыз һәм исән сау булыгыз. Беләсезме, миңа Рамилнең өйдә төшерелгән видеоларында да, җырларында, клипларында, үзенең киенүендә дә миллилек төсмерләренең чагылуы аеруча ошый. Менә хәзер дә сезгә аның Җан гөлем җырына төшерелгән клибын карарга тәкъдим итәбез. Бер кайчан сөю хисләре сүнмәсен. Кайда җан гөлем, якты күз нурым, сөйкемле җаным, минем язмышым. Кайда җан гөлем, якты күз нурым, сөйкемле җаным, минем язмышым. Кайда куллар, кайда алкышлар, таралсын моңнар, кайгы сагышлар. Кайда куллар, кайда алкышлар, таралсын моңнар, кайгы сагышлар. Кайда җан гөлем, якты күз нурым, сөйкемле җаным, минем язмышым. Кайда җан гөлем, якты күз. Бервакыт минем үземә Инстаграмга Татар чартның бер чыгарылышыннан соң Сөмбел Билалова турында ишетәсебез килә, ниләр эшли икән ул дигән хәбәр килеп иреште. Бер кая да югалмады җырчыбыз. Үзебезнең филармониядә эшли, иҗат итә. Җырчылар белән онлайн концертлар әзерлибез. Дөресен генә әйткәндә, изоляциядә эшнең күп төрлелегенә хәтта шаккатам. Вакытын җиткерәсе иде дип йөрим, дип сөйләде ул безгә үзе. Ә тагын үзен сөйләтик әле. Бу мин Сөмбел Билалова һәм хәзер үз изоляциям ничек үткәне турында сөйләп һәм әз генә күрсәтеп үтәсем килә сезгә. Бүгенге көндә мин Казан шәһәр филармониясе артисткасы, анда алып баручы һәм җырчы булып эшлим. Һәм без коллегаларым белән бик күп шундый онлайн проектлар эшлибез, төрле-төрле видеороликлар яздырабыз, җырлар яздырабыз. Менә бөтенесе дә өйдән генә. Һәм мин инде үземнең Instagram аккаунтымда шулай ук онлайн тапшырулар эшлим. Беләсезме, менә минем квартирамда хәзер минем бүлмәм студиягә әйләнде. Менә монда микрофон, менә монда мин шундый колонка, прожектор алып килдем әтидән. Бу да инде махсус утны әйбәтләтер өчен. Менә шундый квартира студия булды хәзер. Шулай иттереп эшлибез, дуслар. Сөмбелнең башка җырчылар белән бергәләшеп онлайн концертлар куюын без туры эфирга кушылып карый алабыз. Алар турында җырчыбыз үз аккаунтында да хәбәр итеп тора. Ә Татар чарт сәхнәсенә аның үзен генә чакырыйк хәзер. Сине күргәч, гүя канатланып алып очты мине уйларым. Иңнәремә назлар сарылганда бәхетемә диеп уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Пар йөрәкнең парлы канатларын саклыйк әле сөю алтыным. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Пар йөрәкнең парлы канатларын саклыйк әле сөю алтыным. Куллар кулда, күзләр күздә булды. Мин яратып сине туймадым. Сөю тәмен тойган мизгелемне бәхетемә диеп уйладым. Бөтен илне үз изоляция каплап алганда, яшь, чибәр, буйдак, эшчән. Әйе, җырчыбыз Илшат Сафинның да концертлар куеп йөргән чагы иде. Нишләтәсең, туктатырга туры килде. Инстаграмда да артык еш күренмисең, ниләр генә эшләп ятасың соң син дип үзенә мөрәҗәгать иткәндә, Гүзәл, ыштыгыз әле монда, авылда эш бетәмени инде дип җавап бирде. Эксклюзив видео сезнең өчен, дуслар. Дуслар, хәерле көннәр. Менә матур гына итеп, күңелле генә итеп концертларыбызны куйганда, әкрен генә матур гына эшләп ятканда, Көтмәгәндә генә бер уйламаганда шушындый чирләр килеп чыкты. Шушы чирләр килеп чыгу аркасында безне барыбызны да авылларыбызга кайтарып җибәрделәр. Әле Аллага шөкер дип әйтәсем килә, авылларыбыз бар, авылларыбызда эшләребез бар. Менә көндәлек шулай сыерлар ягына чыгабыз, ашатабыз, эчертәбез, асларын карабыз, сөтләрен ташыйбыз. Матур гына итеп яшәп ятабыз. Инде мин дә сезгә теләгем, авыртмагыз, чирләмәгез, матур яшәгез. Менә шулай, әни эшләргә белмичә интегеп эшсез йөрүчеләр булса, рәхим итеп Илшатка кунакка кайта аласыз. Мин түгел, үзе чакырды. Чын. Әле юлга чыгып каршы алам дип тә язган Инстаграмында. Менә күз алдына китерегез әле. Сез эшлисез, Илшат җырлый, тере тавышка концерт һәм физик тәрбия. Күңелгә дә, тәнгә дә шифа. Син генәдер уемда, башкаларны күрмимен. Синсез яшәү юк җирдә, син дип кенә яшимен. Җанлымы, җанлымы дисәң дә, дулкынлана күңелем, янымда бул гомергә, син минем сөйгәнем. Җанлымы, җанлымы дисәң дә, дулкынлана күңелем, янымда бул гомергә, син минем сөйгәнем. Гашыйк итте үземне сихерле карашлары, кояш кебек. Үзизоляция ничек үтә сездә дигән сорау белән яраткан артистыбыз, җырчы, композитор Ләйсән Мәхмүтовага да мөрәҗәгать иттек. Улым белән икәүләшеп, энә белән кое казыйбыз әле дип җавап бирмәсенме? Сүзнең ни турыда барганын аңлагансыздыр, шулай бит? Аңламаганнар өчен әйтәм, хәзер аңларсыз. Әмма бер дә җиңел эш түгел ул дәрес өйрәнү. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Менә без дә өйдә утырабыз һәм дәресләр ясыйбыз. Ничек бит инде шушындый замана килеп җитте. Самоизоляциядә, менә шушылай дистанцион формада өйрәнәбез. Бик рәхәт димәс идем, ләкин менә берничә тә булмый. Шулай өйрәнәбез, шулай укыйбыз. Хәерле көннәр сезгә. Мәктәптә дә 45 минутлык дәрестән соң тәнәфес булырга тиеш. Ә без сезгә клип карап, музыкаль пауза ясап алырга тәкъдим итәбез. Кигәнегез күклеме, кигәнегез, скажите, пожалуйста, кем сезнең сөйгәнегез? Алалымы, гөл алымы, тәрәзәңә, пәрдәңә, әрәм булырсың дип куркам, әллә нинди бәндәгә. Там, там, тамчы, там, тамчыларга сокланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Там, тамчы, там, тамчыларга сокланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Яратам, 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 яратам. Татарстанның халык артистларына да үз изоляциядә ташламалар бирелми. Безнең Рөстәм абый Закиров та тормыш иптәше, яраткан җырчыбыз Люция Мусина белән өй мәшәкатьләренә чумган. Карантин дип моңсуланып утырмыйбыз әле. Теләгән кешегә эше дә, шөгыле дә җитәрлек, диде Рөстәм абый үзе. Мисал өчен, ниләр белән мәшгуль дисезме аларны? Видеобыз бар. Менә шулай. Өйдә коймак пешереп, бүген сыйланабыз. Балалар дәресләрен укыган вакытны бер тыныч кына чәйләп эчеп алыйк әле. Нәп, әйе. Ну, там булган. Ничәсеннән дә тәмле булган бу? Рәхмәт инде мактамаган. Бик тәмле пешерәсең бит инде син. Син тәмле пешермәсәң, 90 килограммнан артык имени мин. Эх, шундый җылы видеоларны каравы бигрәк рәхәт. Рөстәм абый белән Люция ханым бергәләп чәй эчкән арада без Рөстәм абыйның клибын карыйк. Биләде җанымны. Бу ярсу давылдан көчлерәк. Ничә ел яшәп тә сөюне белмәгән икән бит бу йөрәк. Утка сал, суга сал син мине, үзеңдә бер дөрләп яна әле. Үземә булмасаң булмасын, җанымда яз булып кал әле. Утка сал, суга сал син мине, үзеңдә бер дөрләп яна әле. Үземә булмасаң булмасын, җанымда яз булып кал әле. Ун җырчы, ун клип. Үзизоляция сезнең өчен күңелсез һәм кыен булмасын өчен менә шундый җырлы моңлы тапшыру әзерләдек сезгә. Җырларда җырланган төсле авырлыклар вакытлыча, сынаулар бары бер мизгел булсын. Тапшыруны күпме кирәк, шуның кадәр кабат карап чыга аласыз. Интернет моңа тулы мөмкинлек бирә. Ә без барча җырчылар белән сезгә сәламнәребезне юллыйбыз. Сезнең белән мин Гүзәл Зиятдинова булдым. Һәм киләсе очрашуларга кадәр генә саубуллашабыз. Сагынып торыгыз.